Шулыгызмы һәр көн ятлый бүген телләр. Бәхәсләшмә. Чит тел белү һәр чак кирәк. Тик туган тел, ул бит инде канда ага. Ә без кансыз. Шуңа һаман әҙерлек. Туган телнең хәле хәзер мөшкелмени? Хәтерләтә чүплектәге гөл чәчәге. Шул чүпләрдән вакытында арынмасак, и туган тел, нинди булыр киләчәге? Үз телендә сөйләшергә кыймый халкым. Саф татарча аралашу оят имеш. Урамда бер татарча сүз ишетелми. Тагын озак яшәрбезме телсез килеш. Эй, татарлар, күтәрегез башыгызны. Оят түгел татар теле. Горурлы ул, бай тарихлы, күп халыклы, гаҗәп моңлы. Милләт өчен бар галәмгә торырга ул. Да, вот я был музыкальный